Su anası. Bir avul malayı ağzından. Jey günü ısı havada min suda kuyunam, yüzem, şeşretem, uynayım, şumam, başım bilen sunu süzem. Şul revişe bir saat yarım kadarlı oynagaş, indi şayet bir saat siz dirlemem dip uylagaş, yugurip çıktım sudan, tiz kiyindim üst başım, korkam üzüm elleniden, yok yanımda yoldaşım. Bir vakit gitem digende, düştü gözüm basmağa. Qarasam, bir korkыныç hatın oturgan basmada. Күнгө каршы ялтырый колундагы алтын тарак, шул тарак белән утыра тузгыган сачын тарап. Тында алмыйчы торам, куркып кына тешне кысып, шунда яр буендагы куе агачларга пысып. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Шумды да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Җен оныткан ахыры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алдны вә артны, и чабам, ашыгам, тирлим, пешәм һәм кып-кызу утта янам. Bir zamanla әйләнеп баккан идем артка таба. Харап эш, су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр, качма, тукта, и карак. Ник аласың син аны, ул бит минем алтын тарак. Мин качамын, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныч, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бер вакыт. Су анасын куарга күтәрелде барча эт. Вау да, хау, бер туктамый этләр өрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Инде эш җайланды, куркудан тынычландым дидем. И явыз карчык, тарагыңнан кыры калдың дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым әни, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчтен кыйссаны алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эшеннән әлләни. Яхшы, хуш, батты кояш. Йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде кичке һава, хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам һаман. Шык-ташык, кемдер тәрәзәгә чиертә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп торган йокысыннан әни. Ни кирәк, кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә белән и пычагым кергере? Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең углың карак. Төшкән айның шәүләсе, мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам, Ходай дим, мин кайда барыйм? Һич үзлексез шык-ташык безнең тәрәзәне кага. Ул кытышкыч сачларыннан шишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгачтын тынычлангач, әни, и орышты соң мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Я иясе юк дип әйберләргә тими башладым.